Янгын фаҗигасе аркасында тулысынча диярлек янып юкка чыккан Себердәге борынгы Әчкен авылы халкы һәм Себер, Урал төбәгендәге башка авылларда яшәүче халыкка янгыннан бәла-казалар килгәч, барча татар милләттәшләребезнең ярдәмдә булырга керешкәнен күрдек. Ислам һәм гореф-гадәтләребез безне ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булышырга кирәк дип өйрәтә. Һәм иманым камил, күпләрегез, әлбәттә, менә әйтелде дә инде, Курган өлкәсендәге 18 татар авылының берсе булган Йолдыз авылындагы фаҗига турында ишетеп беләбез. Бүгенге көндә әлеге янгын 280 йортны юк итеп, берничә кешенең вафат булуына сәбәпче булган. Йолдыз авылы гасырлар буе гореф-гадәтләрне саклап килгән Курган өлкәсенең иң бай татар авылы иде. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән Ичкин татарларының җәмигъ мәчете сакланып калды. Хәзерге вакытта, әлбәттә, кешеләргә ярдәм кирәк. Менә шушы изгелеккә ияреп, Чувашия мөселманнары да акчалата ярдәм оештырып, зыян күргән укытучылар гаиләләре өчен бер йорт төзеп бирергә хәл итте. Бөтенесе дә вот безнең рәхмәт муфтиларга әйтеп киттеләр. Элекке борынгы авыл, 1000 еллык аның тарихы янып китте. Калды бер урам. И мәчет, мәчеткә килеп җитте. Мәчетне яндырмады Аллаһ субхана тааля. Без инде беләбез, бөтенебез дә, что ул безнең сынау Аллаһ субхана тааладан. Ул сынауны без достойно үткәрергә тиешбез. Ә минем холыгым китер алдыннан әйтеп җибәрде аманат. Шул аманатны мин тапшырам сезгә, Рустам Нургалиевичка. Без хәзер Йолдыз авылында. Безгә килде беренче машина Казаннан. Гуманитарная помощь. 40 волонтер килде Шадрин шәһәреннән. Авылдашлар, Эчкене авылының халыгы. Без Аллага шөкер бушаттык. Ул китәм дигән кешеләр кире кайтырга хәзер өметләре бар. Кайтып өйләрен ясарга. Менә бирәчәкләр сертификат. Ул сертификатка алырга була квартира. Бик кортлары китәм дигәннәр, алар да хәзер калам дип күрәләр безнең ярдәм, сезнең ярдәмне, безнең ярдәмне күрәләр дә аңлайлар, что монда тормыш кузгала, өйләр ясала башлый. Шуңа күрә күбесе хәзер кайтырга уйлый. Проблемалар бар төрле. Да, кемнең документы ясалып бетмәгән, кемнең пропискасы юк. Но бөтен эш алга бара. Стройматериалдан күбрәк кирәкле әйбер юк. Ризык белән, әйбер белән Аллага шөкер булды. Хәзер бөтенесе көтә шул материалны башларга. Бүгенге көнгә әле завалларны алып бетмәделәр. Бер атна хөкүмәт алды үзенә, бер атнада чистартып чыгарырга бөтен дөньяны. Татарстан халкы, татар халкы, сезгә зур рәхмәт. Бик кирәкле әйберләр килде. Халык шатланып, мазаеп хәзер көтә инде, кайчан без тарата башлыйбыз. Волонтерлар эшләрен эшли дә, бүген кирәкле әйберне тарата башлыйбыз. Мин төшкә элек бөтен семья белән бәрәңгене утырттык өйдә. Соңыннан где-то бераз мин өйгә кердем, чәй эчеп утырайым. Миңа зав клубым Ахмадулла абый төтен килә. Мишагина ди авылда янып киткән ди. Мин машинага утырдым да, мин хатынны утырдым, кызны утырдым. Киттек ул Мишагина, 15 километр где-то. Бардык. Мишагина действительно өч өй янган уже. Авылның шул бер очында. И без килгәнче где-то бер дүрт-биш километр плоский дигән авыл унда, урыс авылы инде. Дүрт-биш көн самый километрны буквально 5 минутта уже самый авыл яна. Без уже борылдык та өйгә кайттык. Анда звониттем да, пожарниклар безнең анда эшләләр. Ә без кайттык өйгә, буквально уже Плоскиның уртында безнең менә Норат урманы, Карагай дибез без. Зур карагайлар, шуннан сплошной. И 7 километр. Мин өйгә кайтып җиттем, комбайнны, шул комбайннар, машиналар, белоруслар, ну, фермерское хозяйство тоже бар. Аларны өлгердек, өлгердек, самы кырага чыгаргалы УАЗикны өлгермәдек, унда инде самы күп техникалар, самы өлгермәдек, гаражда калды. И буквально 5 минут та үтмәде, мин килдем, и безнең авыл уже яна да кереште. Авыл шуннан җил бик менә ураганный җил гүләй шуннан у итеп тора. И нәмә буквально 40 минут эчендә безнең авыл алабыз полностью авылда пожар, бөтен өйләр янып китте. Минем өйләр, минем кыз, беренче кызның өе, соңында минем племянницаларның өйләре, минем өй, биш подряд менә бу мәктәпкә хәтле менә бу. Бу өйләр биш по минем менә керә бу. Өй, биш китте. Мәктәпне пожарниклар спасли. Альхамдулилла, менә болайга китеп калды. А уже соңыннан авыл. Авылны 40 минут эчендә без яндырып бетерде, торып калды считанный өйләр генә. Нәмәләр килде, туп-туры ут мәчеткә. Туп-туры ут мәчеткә килде. Мәчет кабатында тукрады. Аны и сулга борылды. Сул як белән сразу безнең авылга, авылга, безнең авылның дальше елгадан аша ул урам бетерде, бетерде весь полностью.